Минем туган якларымда тылсымлы куралар да. Тын гына җыр суза алар, тын гына торалар да. Эләксә моңлы кулларга, кырлы кура терелә. Кыргый кура җырлый торган курайга әверелә. Әверелә дә курайга, җырга-моңга әйләнә. Күмелә гаҗәп көйләргә, бөтен тирә әйләнә. Гасырларны урай-урай, Эй, сыза моңлы курай! Болай моңлы булмас иде, Үзебез моңлы бугай. Кырлы кура, җырлы кура, Җанлы кура, кураем, Кураема егълый-егълый Моңлар булып тулаем. Курай булса борынгыдан, Күңелләргә кайтыр моң. Туган якка мин үзем дә Курай булып кайтырмын. Курай булып кайтырмын да, Моңнар булып тулырмын. Курай күрсәгез, тыңларсыз. Ул курай мин булырмын. Синең белән узган Мин әткәйнең гармун уйнаганын Еш ишетәм соңгы араларда. Аның моңы тула күптән инде, Төзәлгән дип йөргән яраларга. Искә алам бик еш мин әткәйнең Җырлый-җырлый гармун уйнаганын. Бик беләсем килә шул гармунын Уйнаганда ниләр уйлаганын. Әткәм Оныталмыйм һаман мин әткәйнең Соңгы тапкыр уйнап җырлаганын. Тик сүзләрен искә төшерә алмыйм, Ни хакында иде җыры аның. Искә алам бик еш мин әткәйнең Җырлый-җырлый гармун уйнаганын. Бик беләсем килә шул гармунын Уйнаганда ниләр уйлаганын. Искә алам бик еш мин әткәйнең Җырлый-җырлый гармун уйнаганын. Бик беләсем килә шул гармунын Уйнаганда ниләр уйлаганын. Уйнаганда ниләр уйлаганын. Уйнаганда ниләр уйлаганын. Агыйделдән ак пароход кайтып китте Казанына. Ә мин кайтмыйм, кайтмыйм әле, калам әле азга гына. Бүген якты Агыйделнең патшасы да, колы да мин. Бүген бәхет минем кулда, бүген бәхет кулында мин. Белмим печән исеннәнме, белмим сөю хисеннәнме, рәхәт итеп исергәнмен, изрәп китеп исергәнмен. Яшь таллар да минем кебек мәхәббәттән исергәндер. Бәхетлеләр, алар монда ул хисне күп кичергәндер. Сүнә калса хисләреңне Агыйделдә яңарт икән. Бик гашыйк булыйм дисәң, Агыйделдә ярат икән. Сөюдән шашкан йолдызлар монда күпме ташлангандыр. Мәхәббәт дигәннәре дә Агыйделдән башлангандыр. Шушы төнем кабатланса, мин бәхеттән үләр идем. Миннән соңгы гашыйкларга шушы төнне теләр идем. Ә җанымда ялкынланып и дөрли җыр, и яна җыр. Ул Агыйдел турындагы иң соңгы җыр, иң яңа җыр. Син үлгәнче мине сагынырсың, күз алдыннан китмәм гомергә. Минем сөю якты хәтер булыр, синең белән гел бергә. Минем сөю якты хәтер булыр, синең белән гел бергә. Ни булса да мәхәббәтебезгә тап төшмәде, кирдә кунмады. Безнең сөю, безнең яратулар онытылып кына булмады. Син үлгәнче мине сагынырсың, минут саен мине көтәрсең. Мине эзләргә дип диңгезләргә, сәхрәләргә чыгып китәрсең. Мине эзләргә дип Кешеләргә без яхшылык эшлик, эшләмәсәк гарьлек. Тик яхшылык эшләү җиңел түгел, ул зур фидакарьлек. Яшәү безгә авыр булыр иде, яхшылыктан башка. Шуңа күрә яхшылыкны эшлик без үзебез башта. Ятмыйк көтеп яхшылыкны безгә эшләр диеп кемдер. Яхшылыклар эшлик, җаным син дә үз-үзеңне күндер. Шунда гына канәгатьлек хисе алыр сине биләп. Һәм үзеңнең кеше икәнеңне син тоярсың кинәт. Моның шулай икәнлеген күпләр яхшы аңлый аны. Тик барыбер яхшылыкны һәркем эшли алмый аны. Барыбыз да яхшылыкка мохтаҗ. Бу заманда бигрәк. Яхшылыкны эшләү җиңел түгел, ә эшләргә кирәк. Әгәр сугыш булса яңадан да, җир сыкраныр авыр ярадан. Яшь егетләр китәр яу кырына, кайтмас өчен өйгә яңадан. Кайтмас өчен өйгә яңадан. Әгәр сугыш булса, тагын ятим калыр безнең газиз аналар. Күпме туйлар булмый калыр илдә, тумый калыр күпме балалар. Тумый калыр күпме балалар. Без сугышны әле онытмадык, китмәс тә ул безнең күңелдән. Чөнки анда, чөнки анда без дә ятып калдык, анда безнең канда түгелгән. Яклап калыйк җирне сугышлардан, саклап калыйк җирне үлемнән. Әгәр сугыш булса, ул чагында читләп үтмәс үлем безне. Каһәр суккан сугыш мәрхәмәтсез, аямас ул беребезне дә. Аямас ул беребезне дә. Беребез дә Казан, яшә! Син бит әле оныкларга, гасырларга баласы. Гасырларга баласы. Киң урамнар буйлап атлыйбыз без. Якты йортлар балкый каршыда. Төрле яктан безгә кунак килә. Туганнар һәм дуслар барсы да. Син Тукайлар каласы, син Такташлар каласы. Яшә, Казан, яшә! Син бит әле оныкларга, гасырларга баласы. Гасырларга баласы. Кояшлары белән безне көндә каршы ала Казан иртәсе. Безгә дуслар кояш балада. Бергә, бергә гомер итәсе. Син Сәйдәшләр каласы, син Җәлилләр каласы. Яшә, Казан, яшә! Син бит әле оныкларга, гасырларга баласы. Гасырларга баласы. Син Сәйдәшләр каласы, син Җәлилләр каласы. Яшә, Казан, яшә! Син бит әле оныкларга, гасырларга баласы. Гасырларга баласы. Исәнмесез, гашыйк тургайларым, Исәнмесез, ачык кырларым. Өздерепләр сайрамагыз әле, Өзәсез бит күңел кылларын. Исәнмесез, биек бөркетләрем, Исәнмесез, боек кошларым. Сез китәрсез инде җылы якка, Ялгыз башым ничек кышлармын? Исәнмесез, чагыл хан таулары, Исәнмесез, Сөнем, авылым. Гомеремне күргән төсле булам, Күрсәм әгәр Сөннең агымын. Исәнмесез, тап-тар сукмакларым, Исәнмесез, кайтыр юлларым. Юлларыма үземнән дә алда Килеп чыга яңа җырларым. Исәнмесез, якташ каеннарым, Исәнмесез, талгын талларым. Менә тагын кайтам яныгызга, Сөйләшербез әле калганын. Исәнмесез, җилләр, туган җирләр, Кайтып килә сукбай улыгыз. Һәммәгез дә шөкер исән икән, Моннан соң да исән булыгыз. Исәнме, киек каз юлы, Таптым бит сине янә. Авыл өстендә тын гына Янасың икән әнә. Исәнме, киек каз юлы, исәнме? Ә син мине һаман көтәсеңме? Киек каз юлыннан, һай, киек каз юлыннан, Беләм бит, беләм бит, бер көн китәсемне. Киек каз юлыннан, һай, киек каз юлыннан, Беләм бит, беләм бит, бер көн китәсемне. Китәсемне. Исәнме, бөек каз юлы, Йолдыз юлы, ай юлы, Син бит бөек галәм юлы, Син бөек Ходай юлы. Исәнме, киек каз юлы, исәнме? Ә син мине һаман көтәсеңме? Киек каз юлыннан, һай, киек каз юлыннан, Беләм бит, беләм бит, бер көн китәсемне. Төнге күккә күтәрелеп, бер генә кара икән. Якты юлдан йолдыз-йолдыз юлчылар бара микән? Исәнме, киек каз юлы, исәнме? Ә син мине һаман көтәсеңме? Киек каз юлыннан, һай, киек каз юлыннан, Беләм бит, беләм бит, бер көн китәсемне. Киек каз юлыннан, һай, киек каз юлыннан, Беләм бит, беләм бит, бер көн китәсемне. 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 Мин гади бер лирик. Көтмәгез миннән фәлсәфә. Мин гади бер лирик. Лирикларга нишләсә дә, ни язса да ирек. Хисләр белән эш итәм мин. Җан, моң, сөю, сагыш. Андый хисләр һәр кешегә күптән инде таныш. Хисләрне мин сибәм генә, җыеп алмыйм кабат. Ул хисләрем очар өчен булсын сезгә канат. Ул хисләрем шундый нәзек, өзелергә тора. Җырларымның һәр юлына тезелергә тора. Хисләремне очыртам мин, кирәк чакта тыям. Иң газизләрен күңелгә яшереп үк куям. Шигырьләрем күңел кошы, хистән туган кошлар. Салкын кышларда да алар минем җанда кошлар. Иң эчкә хисләребезгә әйдә ирек бирик. Яратыйк, елыйк, сагыныйк. Мин гади бер лирик. Мин дә бит каен күңелле, Яралы каеннары. Минем ак куанычларым, Минем ак кайгыларым. Каен суы, кайгы суы, Каенның күз яшьләре. Каен диеп сорадым, Каеннар сүз дәшмәде. Сөйләп сезгә каеннар, Утырып елыйм әле. Берегез өчен мин үзем Каеннар булыйм әле. Каен суы, кайгы суы, Каенның күз яшьләре. Каен диеп сорадым, Каеннар сүз дәшмәде. Әйдәгез бергә йөгерик, Мине дә җитәкләгез. Телисез икән мине дә, Каен дип исәпләгез. Каен суы, кайгы суы, Каенның күз яшьләре. Каен диеп сорадым, Каеннар сүз дәшмәде. Каен диеп сорадым, Каеннар Сүз дәшмәде. Нинди кош син, күргәнем юк, сайрамаган чагыңны. Кирәк түгел, әфсенләмә, сихерләмә җанымны. Өйрәт мине тылсымыңа, серләреңә төшендер. Мин фәкыйрең, сайравыңа иң гашыйк бер кешеңдер. Булсын иде миндә синең моңыңның нуры гына. Әллә сине куйыйм микән йөрәгем урынына? Сандугач йөрәкле ул дип йөрерләр иде аннан. Ул чагында бәлки мин дә сандугач булмый калмам. Мин дә сайрыйм, сайрыйм кунып халкымның күңеленә. Юк, ышанмыйм, ышанмыйм мин сандугач түгелемә. Мәхәббәтен эзләгәнме, сагышына түзмәгәнме? Агыйделдә төн буена сандугач өзгәләнде. Агыйделдә төн буена сандугач өзгәләнде. Тик син аны ишетмәдең, әллә инде иш итмәдең, әллә инде тыңламадың, әллә инде аңламадың, әллә инде тыңламадың, әллә инде аңламадың. Ул сандугач нәкъ шул төнне, белмим нигә сайлагандыр. Йөрәкләрне телә-телә, нигә генә сайлагандыр. Йөрәкләрне телә-телә, нигә генә сайрагандыр. Хөрмәтле җәмәгать, оештыру комиссиясенең үтенече менә сафланырга иде. Сафланырга иде, һәркемгә күренердәй булсын. Беренче рәт, икенче рәт дип бераз куркынычсызрак ара булсын үзара. Бераз кузгалыйк әле. Бераз кузгалыйк. Монда урын җитәрлек. Алгы сафка, бераз арткарак. Шундый тәртиптә булса, бераздан матәм мәҗлесе башланыр. Сандугач юк икән безнең сөю. Башкаларныкыннан татлырак. Юкка гына әйтмәгәннәр икән. Ерактагы кояш яктыра. Ерактагы кояш, йөрәктәге кояш, йөрәктәге кояш яктыра. Ерактагы кояш, йөрәктәге кояш, йөрәктәге кояш яктыра. Очар идем кайнар кочагыңа. Син яшәгән якты як ерак. Булсын әйдә, булсын, ә шулай да. Ерактагы кояш яктыра. Ерактагы кояш, йөрәктәге кояш, йөрәктәге кояш яктыра. Ерактагы кояш, йөрәктәге кояш, йөрәктәге кояш яктыра. Безнең кебек беркем яратылмый. Мәхәббәткә без бит хаклырак. Торган саен ныграк аңлый барам. Ерактагы кояш яктыра. Ерактагы кояш, йөрәктәге кояш, йөрәктәге кояш яктыра. Ерактагы кояш, йөрәктәге кояш, йөрәктәге кояш яктыра. Йөрәктәге кояш яктыра. Әнкәй, мине нинди көйләр көйләп тирбәттең икән? Күңелемне моңланырга ничек өйрәттең икән? Синең иң озын җырларыңны миңа җырлагансыңдыр. Көйләреңне төннәр буе миңа юллагансыңдыр. Миңа гына җырлангандыр җаныңда бар булган моң. Чөнки мин җырсыз булганмын, төнлә йокламаганмын. Ул моңа кадәр беркем дә белмәгән моң булгандыр. Миндә дә җыр яши икән, мөгаен шул моңнандыр. Мин әле дә, әнкәй, синең моңнарыңа елышам. Асыл бишек җырларыңны хәтерләргә тырышам. Искә төшерче шуларны, җаным моңга тулы ла. Ул җырларың кирәк миңа, җырлар өчен улыма, җырлар өчен кызыма. Көннәр якты булсын өчен, йокы татма булсын өчен. Мөхтәрәм җәмәгать, кадерле дуслар, Татарстан Республикасы, татар дөньясы, халкыбызның олысы һәм кечесе зур югалтуга дучар булды. Без бүген күренекле җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе, бөек шагыйрь һәм язучы Роберт Миңнуллин белән хушлашабыз. Ул күңеле белән һәрчак халкы белән бергә иде. Аның өчен яшәде, язмышы өчен янды. Шуңа күрә уттай шигырьләре дә күңеленнән өзелеп төшкән җан авазы кебек. Роберт Мөгаллим улы нәниләрнең һәм әниләрнең күңелендә аның үзенә генә хас булган нечкә хис һәм гадилек белән укып туймаслык шигъри юлларга сала алды. Аның шигырь генә, шагыйрь генә булып кала алмадым дигән җыентыгында әйтелгәнчә, ул үзе үк әйткәндәй, нечкә күңелле сәясәтче дә иде. Күңеленә гомер яшәп бөртек тә тормыш тузаны кундырмыйча, саф, ихлас һәм искиткеч тыйнак булып кала белде. Шуңа күрә халкыбызның да үзенең мәшһүр улын олы итә, хөрмәтли алуы бик хаклы. Мөхтәрәм җәмәгать, мәрхүм белән хушлашу җыенын ачык дип белдерәм һәм сүзне Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хәйрулла улы Мөхәммәтшинга тапшырам. Мөхтәрәм җәмәгать, беренче сүзем рәхмәттән башлыйсым килә. Коронавирусмы, башка эпидемия булса да, менә шулай иттереп матур гына җыелып, үзебезнең шәхесебезне Татарстанда бик танылган, яратылган Роберт Мөгалимовичны озатуга килгән өчен чын күңелдән бөтенебезгә дә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле Клара Амировна, Алмаз, Тансылу, Ким Мөгалимович, туганнары, якыннары, хезмәттәшләре, дорогие друзья дип әйтим, нигә дигәндә, монда татар милләтеннән дә башка күп милләтле халкыбыз җыелган, родные и близкие. Бүген безнең барыбыз өчен дә олы юлга, олы югалту, авыр кайгы көне. Хөрмәтле Роберт Мөгалим улы белән белән хушлашабыз. Республика Президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов исеменнән, Татарстан Республикасы беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шаймиев, Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Валерьевич Песошин, Дәүләт Советы депутатлары исеменнән һәм шәхсән үземнән Роберт Мөгалим улы Минуллинның вафат булуы сәбәпле олы кайгыгыз белән уртаклашабыз, сезгә түземлек телибез. Сегодня мы провожаем последний путь известного татарского поэта, заслуженного деятеля искусств Татарстана и видного общественного деятеля Роберта Мугалимовича Минуллина. Выражаю глубокие соболезнования семье, родным и близким Роберта Мугалимовича от имени руководства нашей республики и от себя лично. Минтимер Шарипович Шаймиев үзе бүген килә алмаса да, минем аша үзенең хисләрен шигъри юллар белән җиткерергә бик тә сорады. Хушлашу сүзе дип язып бирде. Әдәпле, зур йөрәкле, тыйнак, тирән фикерле, шундый шагыйрь Роберт безгә үрнәк түгелме? Татар, башкорт халкына син Ходайдан зур бүләк. Роберт иҗат чишмәсе, эчеп туймас гаделлек, дип язып кичә кич белән миңа кертте. Роберт Минуллин халкыбызның сөекле улы, Татарстан халык шагыйре, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Башкортстанның Фатих Карим исемендәге дәүләт бүләге иясе. Аның шагыйрь буларак әдәбиятыбызга керткән өлеше, халыкчан җырлары татар халкының гына түгел, башка милләт вәкилләренең дә чиксез ихтирамын казанды. Ул, ул күп төрле дә басылган 40-ка якын китап авторы. Роберт Магалим улы гомере буе туган халкыбызга, туган телебезгә хезмәт итте. Хезмәт юлын газета хәбәрчесе булып башлап, баш мөхәррир дәрәҗәсенә иреште. Озак еллар буе Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты булды. Дәүләт Советы рәисе урынбасары булып бергә эшләдек. Мәдәният, милли мәсьәләләр һәм телләр комиссияләрен җитәкләде. Будучи депутатом Государственного Совета Республики Татарстан нескольких созывов, в общей сложности 24 года, Роберт Мугалимович внес значительный вклад в сохранение и развитие татарского языка, становление парламентаризма в республике. Мы помним его яркие, образные выступления на сессиях Государственного и Верховного Советов, в средствах массовой информации, глубокие размышления о проблемах развития родного языка и будущем нашего народа. Он очень любил людей, всегда был честен, улыбчив и доброжелателен. Такими останется навсегда в нашей памяти. Кеше гомере еллар озынлыгы белән генә түгел, ә үзеннән соң калдырган эзләре, кылган гамәлләре белән бәяләнә. Роберт Мөгалим улы үзенең фидакарь хезмәте, кешеләргә булган җылы мөнәсәбәте, күңелләребезгә салган шигъри юллары белән барыбызга да кадерле һәм якын булды. Татар халкы үзенең сөекле улын беркайчан да онытмас. Роберт Мөгалим улының якты истәлеге, аның белән бергә хезмәт иткән, аралашкан, дус булган иптәшләренең һәрберебезнең дә күңелендә мәңге сакланыр. Илебездә көтелмәгән инфекция беткәннән соң, бу коронавирус турында әйтәсем килә. Без Мәдәният министрлыгы белән бергә Роберт Минуллинның истәлегенә багышлап, республика күләмендә аны искә алу кичәсен үткәрергә планлаштырабыз, Алла бирса. Хуш, хөрмәтле дустыбыз, урының оҗмахта булсын, авыр туфрагын җиңел булсын. Хушлашабыз. Зур рәхмәт, Фәрит Хайруллович. Роберт Миңнуллинны югалту кайгысын аның туган ягы Башкортстан Республикасы да уртаклаша. Хәзер сүз бирелә Башкортстан Республикасы Мәдәният министрының урынбасары Рәнис Рәис улы Алтынбаевка. Хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле безнең Татарстан халкы, Роберт агайның якындары, тугандары, хөрмәтле Клара еңгә. Беренченнән, рөхсәт итегез, Башкортстан Республикаһының башлыгы Радий Хәбиров исеменнән шушы кайгылы хушлашу менән хушлашырга. Шулай ук барлык Башкортстан халкы исеменнән безнең өчен Роберт агай безнең якташыбыз, кадерле кеше ине. Һәм Роберт агай үзенең туган ягын, Башкортстанын нык яратты. Һуңгы менә бер 7-8 ел без Роберт агай белән бик тыгыз бәйләнештә булдык. Хәтта менә без 3 гыйнвар быелгы елда аның туган авылны Шәммәттә очрашып, Роберт агай үзенең музеен булдырырга теләгәне һәм Илеш районы администрация белән берлектә менә был эште башлап җибәргәйнек. Без был эште Роберт агай дәвам итәбез. Аны урынына еткерәсәкбез. Шулай ук әйтке килә, ысынлап та Роберт агай безнең йөрәгебездә, безнең күңелебездә. Чөнки Роберт агай башкорт халкы белән татар халкын шигърият аша, Башкортстан Республикаһы белән Татарстан Республика аша шигърият, моң аша безне дуслаштырды, безне кавыштырды һәм ул безнең зур шәхес, зур йөрәкле шәхес булды. Шуга ысынлап та, дуслар, тугандар, бер-беребезне хаклайык, бер-беребезне яратайык. Ошында килгән һәрбер ошо тамашасыга әйтке килә, һеҙгә ҙур рәхмәт Роберт ағайҙы ошо дип килеп, һуңғы йылға оҙатыуығыҙға. Роберт ағай, Авыр тупрагың еңел булһын, бәхил бул. Без һине мәңге онытмай, онытмаҫбыҙ. Һәм Башҡортостанда ла беҙ Роберт ағайға иҫтәлегенә саралар үткәрәсәкбеҙ. Амин. Зур рәхмәт күршеләребезгә. Ә хәзер сүз республикабызның Язучылар союзы берлеге җитәкчесе Данил Хәбибрахман улы Салиховка бирелә. Хөрмәтле туганнар, Роберт Мөгаллимович, мин бу микрофон алдында тавышымны күтәребрәк сөйләмәсәм, син миңа үпкәләр идең. Чынлап та синең исемеңне без Казан урамнарына җиткерерлек итеп бүген әйтергә тиешбез. Адәм баласы дөньяга мәңгелеккә килми. Узып кына барабыз. Кемнәрдер бик озак уза, кемнәрдер бик тиз узып китә, кемнәрдер матур эшләр калдыра, кемнәрдер, кемнәрдер. Әмма безнең Роберт Мөгаллимович дөньялыктан бакыйлыкка күчкәндә үзеннән калдырган эзен санап бетереп булмый. Бүгенге биредә җыелган халыкны гына истә тотсак, шушындый вакытта да шушының кадәре халыкның килүе, ә аның меңләгән укучылары, мәктәп балаларын әгәр дә без китереп бастырсак, бу площадьларга безнең халкыбыз сыймас иде. Чынлап та Роберт Мөгаллимовичның сәясәттә дикме, әдәбиятта дикме, аның эшләгән эшләрен әйтеп аңлатып булмый. Нинди генә татар баласына син менә шушы шәхесне, Роберт Мөгаллим улы Миңнуллинны беләсеңме дисә, ул сораган кешедән көлер иде. Аның әниләргә җырлаган, әниләргә багышланган, әниләрне мәңгелеккә калдырган җырлары белән генә дә Роберт Мөгаллим улы тарих битенә үзенең исемен язып куйды. Роберт Мөгаллим улы татар халкыныкы гына түгел, Башкортстан халкыныкы гына түгел, ул бөтен Рәсәйнең улы иде. Ул дөньялыктан классик язучы булып китеп барды. Без, хөрмәтле туганнар, киләчәктә дә үзебезнең туганыбызны, Роберт Мөгаллимовичны беркайчан да онытмаска тиешбез һәм күңелләребездә сакларга тиешбез. Аның әсәрләре безнең балаларыбызның дәреслекләрендә һәрвакытта да урын алырга тиеш. Тәрбияле булды, тәрбияви булды, һәрвакытта да юмор яратты, елмаеп яшәде, юмор белән матур итеп күңелләргә орлык салды, шигърияте белән халкыбызны данлады. Мөхтәрәм Роберт абый, Роберт Мөгаллимович, авыр туфрагың җиңел булсын. Сине соңгы юлга озату безнең өчен аеруча авыр. Бәхил бул, авыр туфрагың җиңел булсын. Без сине онытмабыз. Сүз янәдән ут күршеләребезгә бирелә. Башкортстан Республикасының Корылтай депутаты, республиканың Язучылар берлеге идарәсе рәисе Зәки Арыслан улы Алибаев. Хөрмәтле тугандаштар, хөрмәтле Клара еңгә, бөтен Башкортстан халкы, Башкортстан парламентарийлары һәм Башкортстан Язучылар союзы ошо безнең яраткан шагыйребез Роберт Мөгаллим улының һуңга елу, һуңгы юлга озатуга олы кайгыгызды уртаклашабыз. Иң беренче Роберт Мөгаллим улының замандаштары уның инде ихласлыгын һызык өстенә ала. Чөнки ул иртә белән һәрберебезгә газиз, туганнарым дип эндәшә ине. Һәм ошо ихласлык уның тотыш ижадында. Әгәр дә ул туып үскән Сөн һуын гына алып караганда, Сөн һуының теге ягында Башкортстан булһа, был ягында Татарстан. Һәм ошо елга аша күпер һал, күпер генә һалманы, ул дуслык күперен һәрбер кешеләрнең күңелдәренә, һәрбер балаларның йөрәкләренә һалды. Касандыр балалар өчен шигырьләр язып башлаган ижады олылар өчен дә иң кирәкле шигырьләр булып яңгыраны. Уның инде ана шул балалардан башланган шигырьләре әсәйләр өчен язылган иң шәп, иң елле шигырьләр булып әле лә яңгырай. Һәм ошо шигырьләр безнең шигърияттә ябай гына шигырьләр түгел, ә моң булып, тотыш Башкортстан һәм Татарстан халкының артистларының репертуарын биләп алды. Шуның өчен дә ошо моң һәрвакыт Роберт агайның ихласлыгын, Роберт агайның тотыш дөньяһын биләп торды. Моңлы шагыйрьнең күз алдына китергән шигъриятендә лә шундай аяз, матур көн бар. Роберт агай да мәңгелек юлына йома көндә юлланды. Менә был буштан буш кына түгел, ниндәйдер кимәлдә символик мәгънәгә ия. Тап мусулман кешенең йома көндә юл, мәңгелек юлына юллануы ниндәйдер кимәлдә Ходай Тәгалә уга инде еңеллек бирһен. Тугандарына һәм Клара еңгә һеҙҙең үҙегеҙгә сабырлык Ходай Тәгалә бирһен. Бәхил бул, Роберт ағай. Рәхмәт. Хәзер сүз Роберт Миңнуллинның иҗади һәм сәяси хезмәттәше Разил Исмаил улы Валиевка бирелә. Хөрмәтле җәмәгать, кадерле милләттәшләр, сүземне Роберт дустыбызның сүзләре белән башлыйм. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Сез бит лаек түгел еларга. Аллаһыга мең-мең шөкер итәм сезнең белән үткән елларга. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Зая үтмәгәндер һәр көнем. Җан өләшкән бөек Раббыбызга җирдә соңгы рәхмәт әйтүем. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Кирәк булыр изге догагыз. Каберемдә юк бар сүзләр сөйләп, Коръәннән дә өстен булмагыз. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Җаным исән әле бүген дә. Үкенечләр калыр, гөнаһлар күп. Әзер тору авыр үлемгә. Мин үлгәч тә үксеп еламагыз. Елау юкка хәзер яшь әрәм. Дөнья авырлыгын ташлап китеп, мәңге картаймаска яшәрәм. Без бүген халкыбызның сөекле улы Роберт дустыбызны, Роберт каләмдәшебезне соңгы юлга озатабыз. Без монда Роберт мөгаллим улы дибез, чыннан да ул мөгаллим улы. Әмма ләкин бүгенге көндә Роберт мөгаллим улы гына түгел, татар халкының сөекле улы. Әгәр дә чыннан да менә бүген бәйрәм мәйданны тутырып халык килгән икән, әгәр дә интернет битләре Роберт Миңнуллин исеме белән бүген тулган икән, бу инде аның халыкка булган үзенең мәхәббәте һәм халыкның аңа булган мәхәббәте турында сөйли. Роберт дустыбыз бәхетле шагыйрь, бәхетле кеше, бәхетле шәхес. Чөнки ул үзе исән вакытта ук үзенең халык тарафыннан никадәр хөрмәт ителгәнен, никадәр сөелгәнен күреп яшәде. Аның турында бик күп сөйләргә булыр иде, чөнки ул бик тә күп кырлы шәхес. Ул шагыйрь дә. Аның җырлары, аның йөзләгән популяр җырлары бүген дә яңгырый, бүген киләчәктә дә яңгыраячак. Аның балалар өчен язган шигырьләре, әйткәнемчә, ул инде һичбер һичшиксез безнең әдәбият тарихында калачак. Бүгенге көндә татар әдәбиятын, мең еллык татар әдәбиятын Роберт Миңнуллин җырларыннан, аның балалар өчен язган шигырьләреннән башка күз алдына да китереп булмый. Дәүләт Советында да ул озак еллар безнең белән бергә эшләде, без аның белән бергә эшләдек. Ул бер вакытта да чәчрәп чыгып, теләсә кайсы вакытта чыгыш ясамый иде. Ә инде нәкъ кирәк вакытта үз сүзен әйтмичә калмый иде. 90 елны декларация кабул иткәндә булсын, 92 елны конституция кабул иткәндә булсын, 93 елны телләр турындагы закон һәм аның программасын кабул иткәндә булсын, ул үзенең саллы сүзен әйтте. Әле Робертны без бик еш, бик еш искә алырбыз. Мәңгелеккә озатабыз бүген. Озатабыз бүген моң улын, чор баласы, җыр агасы булып, күңелләрдә калыр Миңнуллин. Илдә яшәр Роберт Миңнуллин, илдә яшәр шагыйрь Миңнуллин. Хуш, бәхил бул, Роберт дустыбыз. Хәзер сүз Роберт Миңнуллинның иҗатташ һәм җан дусты Рәдиф Гаташка бирелә. Робертның бик яраткан шагыйре Татар әдәбиятының дусты Наҗар Нәҗминең шундый юллары бар, шигырь юллары. Дөньяны бит дәрәҗәләр тотмый, акыл, йөрәк тота дөньяны. Роберт дустыбыз бик зур дәрәҗәләргә иреште. Гомумән, аның тормышы бер әкият кебек, бер маҗаралы роман кебек. Гади генә бер авылда туып, әтисез үсеп, биш баланы әнкәсе Гөлҗәүһәр үстергән һәм искиткеч татар хатын-кызының асыл сыйфатларын туплаган әнкәсе үстергән Робертыбыз, ул акыл һәм хис ягыннан, шигърият ягыннан бик зур биеклекләргә иреште. Барысы да үзенең көче белән, үзенең таланты белән. Аңа туган ягының табигате, аның кешеләре, Илеш ягының бәрәкәтле туфрагы көч бирде. Һәм шуны әйтергә кирәк, Казанга килгәч, 70 нче елларга ул Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты факультетында бүлегендә укыды. Бу безнең олуг факультетыбыз бик зур кешеләрне майданга бирде. Ул монда килгәч тә үзенең Илеш ягыннан булган дусларын, өлкән язучыларны Хәсән Сарьян һәм Әхсән Баяннар белән аралашып, алардан осталыкка өйрәнде, аларга гомерлек рәхмәтле булды. Ә инде остаз укытучылары Хатыйп Госманнар, Хатыйп Минигуловлар һәм башка университетның бик күп укытучылары булса, аның җитәкчесе Мансур Хәсәнов кебек олуг дәүләт эшлеклесе булды, диплом җитәкчесе. Менә шундый зур кешеләр канаты астында ул үзенең табигатьтән биргән акылын, талантын чарлады һәм, әлбәттә, бик зур биеклекләргә иреште. Роберт дустым белән 50 ел аралашырга туры килде. Һәм аның белән бик күп җирләрдә, бигрәк тә Башкортстанда, күп юбилейларда, аннары Татарстанның Каракалпакстанда, Чуашстанда, Башкортстанда, Мәскәүдә булган әдәбият көннәрендә бергә булырга туры килде. Һәр кайда да Роберт безнең татар халкының күренекле илчесе буларак үзен акыллы, төпле кеше итеп танытты. Һәм бер үк вакытта бик артык ачылып та килми торган ниндидер бер серле кеше булып калды. Кешенең сере аның ахыргача барырга тиешле. Ир-егетнең соңгы серен җир яшерер, дигән борынгы бабайлар мәкале, әйтеме, җыры бар. Робертның сере, әлбәттә, туган халкы турында, аның туган теле турында, гомумән, безнең яшәешебез турында борчулардан гыйбарәттер дип уйлыйм мин. Һәм менә нәкъ авыр минутта, авыр вакытта, илдә төрле афәтләр янаганда, туган телебезгә, халкыбызга төрле куркынычлар янаганда, нәкъ аның шикелле кешеләр кирәк булганда, без бүген аның белән хушлашабыз. Роберт дустым, мөмкин булганнарның барысын да эшләдең син. Татарларым дип багышлап, безгә мөрәҗәгать итеп поэма, җыр яздың. Күпме җырларың, балалар өчен шигырьләрең дә, барысы да милләт хакына, аны яшәтү өчен, аның шушы юлда булды. Синең изгелекле, игелекле тормыш иптәшең Клара ханымга, улың Алмазга, Таңсылуга, энекәшең Кимгә, башка туганнарыңа Ходаем сабырлык һәм түземлек бирсен. Без сине онытмабыз, Роберт Мөгаллим улы. Хәзер сүз якташлар исеменнән Башкортстан Республикасының Илеш районы хакимият башлыгы Илдар Иршат улы Мостафинга һәм республикабызның Актаныш районы хакимият башлыгы Ингел Навап улы Фаттаховка бирелә. Хөрмәтле җәмәгать, без Башкортстан Республикасы Илеш районы шагыйрьнең туган ягыннан килдек. Ике республика белән бер рәттән аеруча Илеш халкы бүген зур кайгы, зур югалту кичерә. Роберт Мөгалимович, әйтергә кирәк, үзенең әсәрләрендә Илеш җирен, туган җирен, республиканы ил күләмендә, дөнья күләмендә танытты. Гади генә сүзләрне бергә тезеп, ул сүзләрдән бик зур әһәмияткә ия булган шигырьләр, җырлар килеп чыкты. Һәм ул әсәрләр һәрбер кешенең күңеленә, һәрбер кешене көчкә, эшкә этәргеч ясай торган әсәрләргә әйләнде. Бүген инде аның әсәрләрендә без туган илне, туган җирне, гади халыкны, игенчеләрне, терлекчеләрне, әниләрне зур баһа биргән әсәрләрне күрәбез. Аларның барсын да без беләбез, ишетәбез, аларны өйрәнәбез. Әйтергә кирәк, барлык Илеш кайгы, Илеш халкы Клара Амировна сезнең зур кайгыгызны уртаклаша. Безгә Роберт Мөгалимович һәрвакыт җитмәй, җитмәячәк. Аның турында хисләр, аның турында истәлек безнең хәтердә мәңге калачак. Хуш, тыныч йокла. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле Клара апа, Алмаз, Таңсылу, Ким Мөгалимович. Дөрестән дә зур югалту. Без инде Актаныш халкы бик зур югалту кичерә бүгенге көндә. Барыбер Роберт абый туган җире аның Башкортстанның Илеш районы булса да, икенче туган районы итеп ул Актанышны йөртте һәрвакыт һәм Актанышлар да һәрвакыт аны Роберт абыйны үзенеке иттеләр, Актанышныкы дип исәпләп йөрделәр. Аның туган авылы белән Актаныш районын, безнең туган авылыбызны Сөн елгасы гына аера. Ул булса уң ягында, без инде сул ягында. Роберт абыйның бөтен аның булган тормышы Актаныш белән бәйле иде. Казан федераль университетында укый башлагач ул, ул чагында Казанга бердәнбер юл чарасы булып торадыр Актанышның аэропортыннан оча торган самолетлар. Ул һәрвакыт шушы аэропорт аша югары белемгә, зур дөньяга урын тотты, юл тотты. Әлбәттә, әйтергә кирәк, ул кичерешләрен, студент чагы кичерешләрен, анда күргәннәрен алар бик күп кенә шигырьләрендә дә җиткерде. Инде олы шәхес булгач, шагыйрь, депутат булгач, һәрдаим ул безнең актанышлар белән элемтәдә һәм һәрбер безнең чарада шул вакытта олы кешеләрме, кечкенә кешеләрме, аларның юбилейларында берсен дә эзсез калдырмады, берсен дә игътибарсыз калдырмады. Актаныш халкы аны нык ихтирам итә, нык аның белән горурлана. Ул безнең үсеп килүче бик күп шагыйрьләребезгә, язучыларыбызга остаз булды, аларга олы юлга чыгарга ярдәм итте. Дөрестән дә башка да килмәде бу кадәр иртә китеп барыр Роберт тай безнең арадан дип. Бик күнәл фикерләр, планнар бар иде бу темага да. Ләкин нишлисең бит, арабыздан Роберт абыйны авыр үлем алып китте. Тыныч йокла, Роберт абый. Авыр туфрагың җиңел булсын, урының оҗмахта булсын. Хәзер сүз Бөтенроссия татар гаиләсе фонды җитәкчесе Миләүшә Гайфуллинага бирелә. Хөрмәтле милләттәшләр! Бүген татар дөньясы бик авыр, бик зур югалту кичерә. Арабыздан Роберт Мөгалимович китеп барды, вакытсыз китеп барды. Ул безнең Бөтенроссия татар гаиләсе фондының, дөньяда 7 миллион татарны берләштергән бердәнбер татар гаиләсе дигән фондның җитәкчесе иде, рәисе иде. Аның белән эшләргә искиткеч әйбәт иде. Ул татар җанлы, татар милләте, татар гаиләсе өчен җан атып яшәде. Гаиләләр нык булса, республикабыз да, илебез дә матур булыр диеп яшәдем. Күп сөйлисем килми. Авыр туфрагы җиңел булсын. Каберләре нурлы булсын Роберт Мөгалимовичның. Аның бер яраткан шигырен генә сөйләп китәсем килә. Мин яшимен сезнең арагызда. Мин яшимен сезнең белән бергә. Барып була сезнең белән яуга. Кереп була сезнең белән гүргә. Мин сагынып искә алачакмын сезнең белән үткән елларымны. Мин яңадан бер кат үтәр идем Сезнең белән үткән юлларымны. Мин дә төшеп калганнардан түгел. Һәм шулай ук әллә кем дә түгел. Сездән артык җирем булмаса да, мин, әлбәттә, сездән ким дә түгел. Белеп яшим мин үз дәрәҗәмне, яхшы беләм мин үз урынымны. Мин юкка да борын салындырмыйм һәм күтәрмим юкка борынымны. Егетлекләр эшләштерсәм дә мин беркемгә дә этлек эшләмәдем. Беркемгә дә эреп калганым юк. Беркемне дә юкка тешләмәдем. Ә үземә эрүчеләр булды. Мин аларга юри эндәшмәдем. Миннән талантлылар, батырлар бар. Мин алардан бер дә көнләшмәдем. Кичерерсез мине, кирәк чакта сезнең кебек әгәр була алмасам, кешеләргә сез эшләгән кадәр игелекләр әгәр кыла алмасам. Сезнең белән мин ярышмыйм, чөнки тырышсаң да узып булмас иде. Ә шулай да сезнең үзегезгә миннән башка кызык булмас иде. Мин, әлбәттә, сезнең кебек түгел, үзгәрә алмыйм, үзем аңласам да. Сезнең янда мин чәүкә дә түгел, күгәрчен үк була алмасам да. Курыкмагыз, мин таракан булып беркайчан да төшмәм ашыгызга. Киртә булып ятмам юлыгызга, кайгы булып килмәм башыгызга. Сезгә бары шатлык китерермен, мин тоз салмам сезнең ярагызга. Мин рәхмәтле сезнең һәммәгезгә, алган өчен мине арагызга. Якын итәм сезнең һәммәгезне. Сез кадерле миңа, барыгыз да. Шуңа да мин бүген сезнең белән. Шуңа да мин сезнең яныгызда. Роберт Мөгаллимович, сез безнең күңелләребездә мәңге сакланырсыз. Кешелеклелегегез, әдәплелегегез, уңганлыгыгыз, милләт җанлы булуыгыз белән. Авыр туфрагыгыз җиңел булсын, каберләрегез нурлы булсын. Хәзер сүз Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты җитәкчесе, мәрхүмнең энесе Ким Мөгаллим улы Миңнуллинга һәм Роберт Миңнуллинның кызы Таңсылуга бирелә. Мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле милләттәшләр, Роберт абыйның иҗатташлары, фикердәшләре. Соңгы елларда инде ул яңа технологияләргә бәйле рәвештә Инстаграмы белән яши башлады. Сезне ул инстадашларым дип атый иде. Берничә дистә мең һәм инде алар аша тагын күпме кеше таныш булгандыр. Мөхтәрәм җәмәгать, бүген сүз әйтергә дә бик авыр да, чөнки шушындый олы йөрәкле кешене озату татар дөньясында үз исемен булдырган. Икенче яклап инде ул безнең нәселебезнең шушы буынның иң өлкәне иде. Безнең нәсел барсы бергә аны Мулла абый дип йөртә иде. Инде шушы 50 нче еллардан башлап иң баш бала һәм инде ул үзенең муллалыгын, укымышлылыгын, алга өндәү шушындый сәләтен гомере буе шушыңа иреште һәм инде ул үзе артыннан өндәп бара алды бик күпләрне. Безнең нәселне генә түгел, безнең якташларны, безнең Шәммәт, Илеш җиренә өр-яңа дәрәҗәдә шигърият алып килде, өр-яңа дәрәҗәдә җыр-моңның югары дәрәҗәсенә күтәрә алды һәм инде ул бик күп билгеле шәхесләрне, җыр-моң, сәнгать, әдәбият өлкәсендәге бик күп кешеләрне үзебезнең туган якка чакырды, туган якка алып кайтты, халык белән таныштырды һәм Илеш җиренең бәрәкәтле шушы туфрагында барлыкка килгән, үскән шушы үзенең баласы, үзенең туган ягын җырлап туя алмады. Икенче яклап, безгә бик җиңел дә сүз әйтергә, фикерләребезне әйтергә. Чөнки ул үзе яктылык кебек, үзе бер яктылык иде. Нур, җылылык бөркелеп тора торган шушындый кеше иде. Шуңа күрә Күңелдә шушындый тынычлык бар, күңелдә рәхәтлек бар аның шушындый булуыннан. Ул гомере буе үзенең менә шушы язмышын, язмышына рәхмәтле булып яшәде. Ул үзенең тормышының катлаулы чоры булса да, авыр чоры булса да, җайлы чоры булса да, ул һәрвакыт рәхмәтле иде. Чөнки ул шушы Казанга, Казан каласына рәхмәтле иде. Чөнки үсеп килгән яшь егет, инде әйттеләр ул турда, 11 яшьтә әтисез калып, без, мин, миңа 11 ай, Роберт абыйга 11 яшь, һәм инде ул иң баш бала буларак, ир, ир бала буларак шушы авырлыкларны кичерде. Һәм инде шушы егетне чит бер җиргә килеп, Казан, Казан халкы, хезмәттәшләре, өлкән хезмәттәшләре, чордашлары аны үз итте. Һәм инде ул бик рәхмәтле булды. Ул бик зур рәхмәтле булып яшәде биредәге олы җитәкчеләргә, республика җитәкчеләренә. Фәрит Хәлилович, сезгә, чөнки аны нинди бар, шул килеш кабул иттегез. Аңа мөмкинлекләр ачты, ачылды. Болай караганда инде әйтәбез Роберт абыйны, ул үзенә бикләнеп, үзендә тотып яшәде дигәнрәк фикер караш бар инде, әйтик, аның үз-үзен тотышына караганда. Әмма ләкин ул күңелендә булган барлык уй-хисләрне, дөньяга, матурлыкка булган барлык хисләрне, кешеләргә булган, ул үзенең чыгышлары аша, шигърияте аша, инде һич югында мәҗлесләрдә тост әйткәндә, ниндидер бер адәм баласына карата бер фикер әйткәндә дә үзенә хас юмор белән ул барлык үзенең сүзләрен, фикерләрен әйтеп бирә иде. Күңелендәге бөтен матур хисләрне әйтеп бирә булып яшәде. Ул шуңа күрә әйтәм, ул гомере буе рәхмәтле булып яшәде. Менә бу дөньяга матурлыкны тоеп, яктылыкны тоеп, безне дә, балаларны, яшь буынны шушыңа өндәп яшәде. Без аның туганнары, барыбыз да, әлбәттә, без дә бик зур рәхмәтлебез. Монда җыелган халкыбызга, җәмәгатьчелеккә, әлеге мәҗлесне оештыручыларга барыбыз да олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм инде мин әйтәсем килә, яшәсен шушы Роберт абый иркен үзенчә матур итеп йөзә алган шушы шигъри дөнья, шушы матурлык, шушы дөньяга карап омтылып яшәү. Чөнки шушындый матур тормыш була икән, Роберт абыйның да иҗаты, аның дөньяга карашы, аның яктылыкка карап яши белүе, аның да иҗаты да яшәр, алга таба да инде халкыбыз арасында аның исеме яшәячәк. Рәхмәт барыгызга да. Кадерле әтиебезне олылап, хөрмәт итеп, бирегә килгән һәрбер кешегә кайгыбызны уртаклашканыгыз өчен, һәрчак догада булганыгыз өчен, әни исеменнән, балалар, оныклар исеменнән һәрберегезгә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бүген киң җәмәгатьчелек, татар дөньясы ул шәхесне озата. Ә без иң йомшак куллы, иң нечкә күңелле, иң нурлы йөзле, иң яраткан, кадерле әтиебезне озатабыз. Без бик бәхетле балалар булдык. Бик бәхетле балалар булдык без. Бер-ике көн генә күрмәсәм дә сагына идем мин аны. Нык юксынырбыз инде әти сине. Зәңгәр күкләргә карап эзләрбез инде сине. Рәнҗеп кенә калма. Бәхил бул. Туфрагың җиңел генә булсын. Урыннарың җәннәтнең иң түрләрендә булсын инде. Алла бирсә. Догада гына булыгыз, яме. Рәхмәт. Хушлашуны дога белән тәмамлау өчен сүзне Рөстәм хәзрәт Вәлиуллинга тапшырам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين Allahu Subhanahu wa Ta'alaga безнең күңел түрләреннән чыккан хәмд сәнәләр мактаулар булсын. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә безнең күңел түрләреннән чыккан салаватлар һәм сәламнәр булсын. Аның артыннан йөргән барча сахабаларга Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булсын. Алар артыннан йөреп ислам дине буенча яшик әле. Аллаһ Тәгаләгә бәндә булдык әле дигән барча мусульман бәндәләргә Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен. Аллаһ Тәгалә үзенең Расулы пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм аша иреткән сәламнең игелеген, изгелеген дөньяда да, ахирәттә дә күрергә насыйп итсен. Әлбәттә, мөфтиебез исеменнән, мөфтиятебез исеменнән һәм Татарстан Җөмһүрияте буенча үзләренең хезмәтләрен куйган имам-хатыйблар һәм мәхәлләләр, мөхтәсибләр һәм мөхтәсибәтләр исеменнән, казыйлар һәм казыятләр исеменнән ошбу гаиләнең олуг кайгысын уртаклашырга рөхсәт итегез. Әлбәттә, безнең өчен бу дөрестән дә шулай ук зур югалту. Әйе, гаилә өчен атасын югалтырга, хәләл җефетен югалтырга, якын туганны югалтырга, әлбәттә, ул санап бетермәслек югалту. Аны адәм баласы үзе кичермәгән очракта аны әйтеп бирә алмаслык югалту. Ләкин милләтебез өчен дә, динебез өчен дә, татарның мөселманлыгы өчен дә, мөселман татар мөселманның татарлыгы өчен дә, әлбәттә, дөнья күзлегеннән караганда безнең өчен зур югалту. Һәм шул ук вакытта бер безнең арабызда шундый даһи кеше булуы, шундый бөек кеше булуы ул бер куаныч та белдертә безнең күңелләрдә. Нинди куаныч турында сөйлисем килә? Әле менә шундый даһи баланы тәрбияли алган милләтнең киләчәге бар. Шундый зур дәрәҗәле сүз, тирән мәгънәле сүз иясен тәрбияли алган милләтнең киләчәге бар. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең дәүләт вәкилләренә. Ни өчен дисез? Менә шушы бөтен проблемалар, менә бу бөтен пандемияләр беткәннән соң, бөтен эпидемияләр беткәннән соң, әлбәттә, Роберт ага Миннуллинның истәлеген, истәлегенә багышлап шундый зур чара үткәрергә ниятләвегез өчен сезгә бик зур рәхмәт сүзен әйтәсем килә. Ул дөрестән дә моңа лаек һәм милләтебез мондый чараларда мохтаҗ. Милләтебез мондый чараларда мохтаҗ. Әлбәттә, хәзер инде кыска гына аять укып дога кылырбыз. Роберт ага Миннуллинның рухы өчен дога кылырбыз. Урыны җәннәттә булсын. Роберт ага Миннуллин, сез урыныгыз җәннәттә булсын. Аллаһ Тәгалә бергәләшеп пәйгамбәребезнең мәҗлесләрендә күрешергә насыйп әйләсен. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم ببركات القرآن العظيم بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين يا رب. Ошбу укылган Коръән аятларын кабул әйлә, кимчелекләребезне гафу әйлә, гөнаһларыбызны гафу әйлә. Без укыгандай түгел, үзең иңдергәндәй кабул әйлә. Һәм дә үз рәхмәтең белән ошбу Коръән аятларының һәм менә монда кулларын күтәреп утырган һәрберләребезнең ошбу әминнәребезне, теләкләребезне, хәерле догаларыбызны, күңелләребезнең түреннән сыкранып чыккан хәерле теләкләребезне, хәерле догаларыбызны Раббым үзең кабул әйлә. Һәм дә ошбу дөньяны куеп мәңгелек галәменә күчкән, мәңгелек тормышка күчкән Роберт Мөгаллим улы Миңнулла нәселеннән булган Роберт Мөгаллим улын үз рәхмәтең белән аның рухына ирештер. Аның рухына бәрәкәтен ирештер, игелеген, нурын ирештер. Я Раббел Әләмин, аның тар кабрен киң әйлә. Аның караңгы кабрен киң әйлә. Аның кыямәт көнендә дә шулай ук кабердә һәм кыямәт көнендәге булган барча фитнәләр, ыгы-зыгылар, гаугалардан Раббым үзең мәңге имин әйлә. Бергәләшеп Пәйгамбәребез Мухәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәҗлесләрендә, җәннәтләрендә күрешергә, утырышырга, куанышырга Раббым насыйп әйлә. Бирахмәтикә әрхәмәр рахимин. Аллаһу әкбәр. Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен, һәрберләребезгә игелеген, изгелеген насыйп әйләсен. Кадерле дуслар, сезнең барчагызга бүгенге бу митингта катнашып, югалту кайгысын уртаклашын өчен олы рәхмәт. Ачык йөзле, киң күңелле кеше, гаҗәеп талантлы шәхес, олуг шагыйрь, үткен каләм иясе, милләтебезне яклаучы ышанычлы дустыбыз бакыйлыкка күчте. Урыны җәннәттә булсын. Роберт Миңнуллинның гомере өзелде, әмма шигырьләре, җырлары, гаять бай әдәби мирасы халкыбызның рухи хәзинәсе булып мәңге сакланыр. Мәтәм чарасы, мәтәм чарасын ябык дип игълан итәм. Сагынсаң әгәр мине, Зәп-зәңгәр күккә кара. Син яшәгән якка таба Ак кошлар